Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһ, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Салату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд. Мөхтәрәм җәмәгать, инде шушы җыенның мөбарәк, файдалы, хәерле булуын теләп, сезгә Кукмара мәдрәсәсе коллективыннан, мөгаллимнәреннән һәм шәкертләреннән сәлам җиткерәм. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Докладымның темасы татар халкы рухи тәрбиясендә дини мәгърифәтнең йогынтысы Кукмара районы мәдрәсәләре мисалында дип атала. Шулай инде чыгышымның башында Ак мәчет мәдрәсәсе коллективын ихлас күңелдән юбилей, 30 еллык юбилее белән котлыйм. Инде саулык, иминлек, бәрәкәт, эшегездә уңышлар бул. Һәм әлбәттә инде Аллаһның олы рәхмәтендә булуыгызны телим. Дөрестән дә, дини мәгърифәт, төгәлрәк әйтсәк инде, ислам мәгарифе, ул татар халкының рухи тәрбиясенә зур йогынты ясаган. Һәм, әлхәмдүлилләһ, бу процесс бүген дә дәвам ителә. Инде тарихка күз салсак, Мәдрәсәләр тоту традициясе татарларда гасырлар аша килгән. Элек-электән һәр татар авылында мәдрәсә булган. Һәр татар баласы шунда белем алган. Шул сәбәпле татар авылларында яшәүче кешеләрнең һәммәсе дә диярлек укый-яза белгән. Алай гына да түгел, төрле дөньяви фәннәр, шул исәптән татар әдәбияты, татар тарихы белән танышып, әдәп-әхлак кагыйдәләрен дә өйрәнеп, ярыйсы яхшы тәрбия алган. Менә егерменче гасыр башында татар газеталары басыла башлагач, аның подписчикларына, абунәчеләренә инде игътибар санына, абунәчеләр санына игътибар иттеләр. Алар бик күп иде. Инде рус авыллары белән чагыштырганда, аларда газет-журнал яздыра торган гаиләләр саны күпкә азрак иде. Бу как раз менә бәйле менә шушы татар авылларында, һәр татар авылында дини белем бирү процессы яхшы куелган икәнлеге белән. Инде шушы газет-журналларны татар кешеләре, гаиләләре бик күп яздырган. Егерменче гасырга кадәрге чорда татар авылларында мәчет каршындагы мәктәпләр башлангыч белем бирү, ә мәдрәсәләр урта белем бирү вазифасын үтәгән. Шулай итеп, татар авылында мөгаллим эшен гадәттә инде имам һәм абыстай башкарган. Мулла гадәттә инде малайларны укыткан булса, абыстайлар кызларга белем-тәрбия биргән. Кукмара төбәгендә башлангыч һәм урта белем бирүче шундый уку йортлары күп булган. Шулай да инде иң мәшһүр дин ягыннан даны еракларга кадәр барып җиткән уку йорты булып Мәчкәрә мәдрәсәсе танылган булган. Бу мәдрәсә турында Шиһабетдин Мәрҗаниның Мустафадел әхбар фи әхвали Казан вә Булгар исемле китабында шактый күп мәгълүмат бар. Аның эшчәнлеге хакында беренче мәгълүмат 1765 нче елга карый. Бу вакытта авылда аерым бер низамга салынган белем бирү процессы инде оештырылган иде. Тарихи чыганаклардан күренгәнчә, шул вакытта да мәдрәсәдә үткәрелгән дәресләрдә күргәзмә әсбаплар гамәлгә кертелгән, шәкертләр дистәләгән дәреслек кулланмалар файдаланган. Бу китаплар мәдрәсә китапханәсенә алынган, шунда теркәлгән. Мәдрәсә диварларына зур хәрефләр белән тәртип кагыйдәләре язылып беркетелгән булган. Тәртип бозучылар исә, тәртип бозучылар исә җәзага тартылган. Әйтик инде, баскычтан йөгереп төшкән өчен шәкерт 2 тиен күләмендә штрафка тартылган булган. Инде урамга өс киемен кимичә генә чыккан, кыш көне бу инде, кыш көне урамга өс киемен кимичә генә чыккан өчен 3 тиен штраф түләргә кирәк булган. Әлбәттә инде, менә бу Штрафлар нидер өстәмә бер табыш өчен, керем ясар өчен түгел, ә инде шәкертләрнең сәламәтлекләрен кайгырту йөзеннән эшләнгән әйбер булган инде ул. Һәм инде Әлбәттә, менә шуш шәкертләрнең дәрес хәзерләве, укудагы өлгереше дә инде гел игътибар үзәгендә булган. Гомумән, шуны ассызыклап билгеләп үтәргә кирәктер, шул чорда халкыбыз дини белем алуга зур игътибар биргән, чөнки шәригать кануннарын белмәү хурлык булып саналган. Шуңа күрә мәдрәсәләргә укырга килүчеләр бик күп булган. Шунысын да әйтергә кирәк, һөнәри юнәлештәге тирәнрәк гыйлем бирүче мәдрәсәләрдән тыш, башлангыч мәдрәсәләр дә эшләп килгән авылларда, шул исәптән менә Мәчкәрәдә дә һөнәри мәдрәсәдән тыш башлангыч мәдрәсә дә булган. Анда авылда яшәүче крестьян балалары укыган. Башлангыч дини белем алып, ислам нигезләрен үзләштергән. Инде шунысы кызыклы, менә кыш дәвамында монда белем алыр өчен шунда укучы шәкертләр үзләре белән утын алып килергә тиеш булган. Сүз уңаеннан шуны әйтәсе килә, менә хәзерге дини уку йортларында ашаталар, эчертәләр, йоклаталар, инде кайберләрендә хәтта киендерәләр. Бар инде укырга атлыгып торучылар Инде бик күп түгел чагыштырмача. Элгәре вакытта менә инде күргәнчә, утын ташый-ташый белем алганнар, инде бик тырышканнар, надан булып калырга курыкканнар. Инде билгеләп үтелгәнчә, Мәчкәрә мәдрәсәсе даны еракларга таралган, чөнки сыйфатлы белем биргән дәрәҗәле уку йорты булган. Шушы уку йортын тәмамлаучылар арасында гади халык вәкилләре дә, абруйлы дәрәҗәле руханилар да бар иде. Үрнәк булып саналган Мәчкәрә мәдрәсәсеннән тыш, безнең төбәктә рухи юнәлештәге башка уку йортлары да шактый иде. Менә архив язмаларында егерменче гасыр башында башына караган шундый мәгълүмат бар. 1903 нче елда фәкать татарлар генә яшәгән авылларда 50гә якын башлангыч мәктәп һәм ике югары типтагы мәдрәсә эшләгәнлеге турында хәбәр ителә. Бу инде югары мәдрәсәләр, берсе Мәчкәрә мәдрәсәсе һәм инде берсе Түнтәр мәдрәсәсе. Менә бүген мәҗлес җыен башында күрсәтелгән видеода аны хәзер инде хәзерге Балтач районына мөнәсәбәтле бер рәвештә шулай аңлаттылар. Шул чорда эшләгән бер җәдиди мәдрәсәнең дәресләр җәдвәлен мисал итеп китерәсем килә. Ул Морты авылында эшләгән мәдрәсәнең 1910 нчы елга караган дәресләр расписаниесе. Менә әлеге җәдвәл, шушы расписание шимбә көннән башлана һәм атна кич пәнҗешәмбе көн тәмамлана. Җомга, ял көне, шимбәдән чәршәмбегә кадәр уку, пәнҗешәмбе исә атналык имтиханнар. Менә бер атна укыйлар, шимбәдән чәршәмбегә кадәр укыйлар, аннары четверг, атна кич имтихан бирәләр. Атна саен. Менә шундый кызыклы җәдвәл. Инде җәдвәлдә хифз, тәҗвид, гакыйда, фикх, хадис, әхлак, пәйгамбәрләр тарихы кебек дини фәннәрдән тыш, туган тел, арифметика, Россия тарихы, татарлар тарихы, рус теле, география кебек дөньяви предметлар да урын алган. Хәтта менә кайбер башка мәдрәсәләрнең расписаниесендә бу архив мәгълүматлары инде мантыйк, логика, философия, астрономия, физика, химия, хәтта менә анатомия, гигиена, юриспруденция кебек фәннәр дә күренгәли. Элек менә хәзер мәсәлән безнең мәдрәсәләр стандарт буенча бит эшли, гомум образовательный стандарт дип әйтик инде. Элек инде һәр мәдрәсә үзе шулай төзеп программаны шулай үзе укыткан. Сүз дә юк, менә мондый программа шәкертләрнең белемле генә түгел, зыялы, тәрбияле, югары әхлаклы шәхесләр булып формалашуын да кайгырткан. Бу, әлбәттә, гомум халыкның рухи тәрбиясенә дә уңай йогынты ясамыйча калмаган. Әлхәмдүлилләһ, менә бүгенге көндә безнең районда дини мәгариф традицияләре дәвам ителә. Һәм бу Иң элек инде безнең Кукмара мәдрәсәсе эшчәнлегендә чагыла. Инде Татарстан Республикасында эшләп килүче 8 мусульман дини уку йортларының берсе ул Кукмара мәдрәсәсе, ягъни бу 8 мәдрәсә дигәндә лицензиясе булган, ягъни Мәгариф министрлыгында теркәлгән, юстиция министрлыгында теркәлгән рәсми рәвештә бөтен документациясе белән эшләгән мәдрәсәләр турында сүз бара. Алар менә 8. Безнең дә мәдрәсә лицензиясе бар, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде безнең мәдрәсә узган гасырның ахырында 1998 елда оешты. Укулар шул елның октябрь аеннан башланган булса, рәсми документлар инде, ягъни теркәлү документлары без алдык шул елның декабрь аенда. Аңарчы 1994 елдан безнең Кукмара үзәк мәчете каршында якшәмбе курслары эшләп килде. Мәчет 1993 елда ачылды һәм инде шул, шул ук елны игълан куелды, район газетасына игълан куелды. Элек бит инде теге WhatsApp, теге интернетлар юк иде. Бөтен кеше район газетасын укый һәм инде радио тыңлый иде. Шушы мәгълүмат чаралары аша игълан бирелгәч, бик күп кеше килде укырга. Беренче елны ук инде 200 ләп кеше килде укырга. Аннан соң инде 93 нче елда тагын да күбәйде, 250 ләп кеше булды. Анда инде олылар да, балалар да, ирләр дә, хатын-кызлар да, малайлар да, кызлар да. Вот, инде шул вакытта мин әзме-күпме инде динне инде өйрәнгән идем бераз һәм инде менә 94 нче елда мине чакырдылар шушы якшәмбе мәктәбендә укытырга. Ягъни менә бераз намаз тәртибен, анда әле шул хәтле зурдан кубып шул хәтле эшләми ди. Намаз уку тәртибе, гарәп хәрефләре, Коръән уку, тиләвәт, менә шундыйрак юнәлештә. Һәм инде менә шушы 94 нче елдан башлап мин менә 4 ел дәвамында 98 нче елга кадәр шушы якшәмбе мәктәбендә укыттым. Ә инде соңрак безнең мәчет әһелләре, мутавалият әгъзалары инде бер утырышта шуны мәсьәләне күтәрделәр. Укучылар күп, яшьләр дә бар, олылар гына түгел, яшьләр дә бар, балалар да бар. Әйдәгез әле без менә шушы эшне бер тәртипкә, бер низамга салыйк. Рәсми бер мәдрәсә буларак оештырып булмас микән дигән фикер. Без инде шушы фикерне белдердек мөфтияткә. Вот. Ул вакытта мөфти Госман хәзрәт иде, аның ярдәмчесе беренче зам Валиулла хәзрәт иде. Шушы анда мөфтигә бик кереп булмыйдыр инде, Валиулла хәзрәт белән без инде Шушы мәсьәләне сөйләштек. Бик зур ярдәм итте менә Вәлиулла хәзрәт. Инде Аллаһ разый булсын, инде ахыр урыны җәннәттә булсын дип теләп калабыз. Ул безгә бик булышты, бөтенесе аңлатты, бөтен документация эшләрен, кая барырга, нишләргә. Менә шулай итеп инде Бер ел чамасы йөргәннән соң, 98 нче елда шушы документларны булдырдык, юстиция министрлыгында теркәлдек. Ул вакытта как юрлицо буларак кына теркәлдек, әле лицензия юк иде. Ул вакытта шулкадәр игътибар да итмиләр иде. Менә әйтте бит, берничә дистә мәдрәсә эшләгән иде. Аларның асылда инде берсенең дә лицензиясе юк иде. Чөнки ул вакыт әле башлангыч кына чор бу. Һәм инде безнең дә мәдрәсә менә шулайрак оешма, юрлицо буларак кына эшләп. Ләкин ул да инде файдасы зур булды, чөнки бер тәртипкә салынды, программа ничектер бер тәртипкә китерелде, юнәлешләр булдырылды һәм инде ул, әлбәттә, бер тәртипкә салу эшнең сыйфатын арттырды. Шуннан инде менә 98 нче елдан башлап 2008 нче елга кадәр без мәчет бинасында башлангыч белем бирүче дини уку йорты буларак эшләдек. Һәм инде хәтта шәһадәтнамәләр дә бирдек, башлангыч дини белем алды дип. Соңрак инде кешеләр дә күбәйде һәм инде безгә Аллаһ Тәгалә шулай җибәргәндер инде, Прокуратурадан да килеп җиттеләр. Сезнең бармы соң лицензия? Хәзер лицензия мәсьәләсе күтәрелде. Штраф та салдылар 1000 сум күләмендә ул вакытта хәтерлим. Һәм инде шуңа күрә без инде уйга хәзер баттык, нишләргә, хәзер бит инде лицензия сорыйлар. Шуңа ә лицензия мондый мәчет бинасында укытып кенә беркем дә бирми инде аны сиңа. Шуңа күрә яңа бина төзү мәсьәләсе алга басты. Инде баш бабайлар белән дә актив, мәчет активы, абыстайлар мөрәҗәгать иттек администрациягә. Бер глава йөртте, аннары икенче глава йөртте. Инде менә Рахматуллин дигән глава, Равил Шәйдәүләтович глава булгач, Ул ни дип әйтте инде? Давайте не башта чиркәү төзелешен тәмамлыйк, теге тавыш чыкмасын дип. Чөнки ул әле яңа гына үз авылында мәчет салдырган булган инде. Зур итеп, современный, шул заманча итеп мәчет салдырган. Һәм мин тагы шундый мусульман объектына тотынсам, инде безнең анда башка милләтләр дә, руслар да бар бит, тавыш чыгуы мөмкин. Чиркәүне төзеп бетерик, шуннан соң инде мәдрәсәгә алынырбыз дигән сүзе булды һәм үз сүзендә торды. Чиркәү ачылганнан соң ук инде менә шушы бинаны төзү мәсьәләсе инде тормышка ашырыла башлады. Һәм шунысы кызыклы, безнең нигез ташы салынды 2007 елның ноябрь аенда, шушы яңа бинага нигез ташы салынды. Һәм инде 2008 елның Декабрендә, ягъни бер елда буквально, өч катлы зур, бөтен уңайлыклары булган шундый заманча матур, мәһабәт бина сафка басты. Ягъни буквально бер ел эчендә. Без әле могҗиза дип атадык. Ни өчен? Бер елда төзеп була. Ләкин ул вакытта финансовый кризис булды. Илдә. Хәтерлисезме, 2008, 2009 доллар анда бик каты үсте, анда инде рубль бик каты төште. Аннан соң инде оешмалар ябылды, бик, бик күп оешмалар ябылды, бик күп кеше эшсез калды. Ягъни менә бөтен кеше каравыл кычкыра торган шундый вакыт. Безнең инде өч катлы зур мәдрәсә инде калкып чыкты шул вакытта. Һәм инде шул бина ул вакытта инде 2008 ел бу 11 миллионга төште. Менә шушы 11 миллионның 5 миллионнан артыгы халыктан кергән садака булды. Ягъни почти яртысы дигән сүз бит инде. Әйе. Менә бу да инде халыкның бердәмлеген күрсәтә һәм инде халык ярдәм иткәч, Аллаһ Тәгалә тагын да бәрәкәтен салды бит инде. Һәм инде шуннан Шаймиев 500 сум мебельгә бирде. Бик яхшы инде без партлар, урындыклар, шкафлар, инде такталар алдык. Ягъни нидер оформление шундый. Шуннан соң инде тагын килде акчалар. Вот шулай итеп. Бу барысы да Аллаһның зур рәхмәте, Аллаһның зур ярдәме дип без шулай кабул иттек инде. Һәм инде менә 2000 Әйткәнем бит инде, 1998 елда без эшли башладык, рәсми мәдрәсә буларак. Менә 18 елда мәдрәсәнең 20 еллык юбилеен билгеләп үттек. Инде киләсе елга, менә 2023 елда Кукмара мәдрәсәсе үзенең 25 еллык юбилеен билгеләп үтәргә әзерләнә инде. Шушы чирек гасырга якын вакытның ун елы, димәк, Кукмара үзәк мәчете бинасы белән бәйле. Һәм шул чорда без башлангыч дини белем бирүче мәдрәсә буларак эшләгән чорда мәдрәсәне меңнән артык кеше тәмамлады. Алар менә ислам дине нигезләре буенча башлангыч дини белем алды. Аллаһның олуг рәхмәте белән 2009 елда мәдрәсәнең заманча өч катлы бинасы сафка басты. Менә 2008 елның декабренә тәмамланды. Без инде 2009 елның январеннан шунда инде кереп укый башладык. Шуннан соң инде бина булгач, һәрбер куркмыйча мөрәҗәгать иттек мәгариф министрлыгына. Хәзер лицензия кирәк бит инде. Комиссия килде, карады, шәп, молодцы, дип шулай резолюция куеп киттеләр. Һәм инде күпмедер вакыт узганнан соң менә 2010 елда инде бу без үзебезнең беренче лицензиябезне алдык. Һәм инде менә лицензия алганнан соң без ике юнәлештә эшли башладык. Ягъни бу һөнәри юнәлеш һәм башлангыч юнәлеш. Һөнәри бүлектә бездә укыйлар 4 ел. Ул очно-заочная форма обучения дип атала иде. Һәм анда кукмаралар киләләр атнага 3 көн, кич килә, дүртәр сәгать, дүртәр дәрес алалар. Һәм инде авыллардан, башка төбәкләрдән безнең хәзер киләләр Саба районы, Теләчедән киләләр. Сабаның шактый имамнары укып чыкты инде бездә. Шулай ук инде менә Вятский Полянский район, Кировская область, Сосновка, Кизнер, менә безнең белән рәт, бездән ерак түгел, электричка җире. Менә шунысы уңайлы, электричкага утыралар да киләләр. Һәм инде менә шушы төбәкләрдән дә килеп укучылар байтак. Һәм инде Башлангыч бүлек безнең өч еллык. Һөнәри бүлекне тәмамлаучы ирләргә без имам-хатыйб дигән квалификация бирәбез инде, хатын-кызларга ислам дине нигезләре мөгаллиме дигән квалификация бирелә. Мәдрәсәбез тарихында барлыгы 23 чыгарылыш булды. Шушы 23 чыгарылыш шәкертләрен барысын да кушсаң, шушы еллар эчендә Кукмара мәдрәсәсен барлыгы 1947 кеше тәмамлаган. Шуларның һөнәри бүлекне тәмамлады 284 кеше, алар бу инде диплом алган кешеләр, квалификация бирелгән. Ә калганнары инде тәмамлады башлангыч бүлекне. Быелгы уку елында һөнәри бүлектә дүрт курста инде 122 ир-егет һәм 66 хатын-кыз, барлыгы 188 кеше белем ала. Өч еллык башлангыч бүлектә 38 ир-егет һәм 94 хатын-кыз, барлыгы 192 кеше укый. Укучыларның гомуми саны 320 кеше. Әлбәттә инде, халыкны агарту, аң-белемле итү процессы безнең мәдрәсә эшчәнлеге белән генә чикләнми. Кукмара районы инде җөмһүриятебездә иң күп мәхәлләле төбәкләрнең берсе булып санала. Бездә барлыгы 72 мәхәллә бар. Бу Арча районыннан соң икенче урында инде без. Шуларның 46-сында мәчет каршында башлангыч дини белем бирү курслары оештырылган. Менә 2021 ел мәгълүматларына мәгълүматына караганда, шул курсларда барлыгы 1359 кеше белем алган. Олылар 919 кеше, шулардан ирләр 157, хатын-кызлар 762, балалар 440, 221 малай һәм 219 кыз. Кукмара районында 11 мөгавинәт бар. Шул һәр мөгавинәткә алты-сигез мәхәллә берләшкән. Аларны имам-мөгавин җитәкли. Һәрбер мөгавинәттә шул мөгавинәткә керүче мәхәлләләр арасында ел саен төрле чаралар, ярышлар, конкурс, викториналар үткәрелә. Анда мәчеткә укырга йөрүче авыл кешеләре катнаша. Шулай гомум мәхәллә халкы өчен вәгазь кичәләре оештырыла. Гает бәйрәмнәрендә балалар һәм олылар өчен күңел ачу чаралары уздырыла. Бу эшчәнлек тә якташларыбызны рухи мәгънәдә тәрбияләү һәм камилләштерү процессына үзенең уңай йогынтысын ясамыйча калмыйдыр. Инде 2022 елның көзеннән эксперимент буларак районның алты мәктәбендә ЦВР, ягъни Центр внешкольной работы оешмасы белән берлектә факультатив форматында дүртенче һәм алтынчы сыйныф балалары өчен Әдәп-әхлак дәресләре үткәрелә башлады. Бу дөньяви мәктәпләрдә, дип әйтик инде. Әлеге дәресләр атнага ике мәртәбә укучыларның расписаниесендагы төп дәресләрдән соң үткәрелә. И ЦВР куйган шарт буенча, һәр сыйныфта 15 баладан да ким булмаска тиеш. Әлегә бу эш уңышлы бара, балалар шушы әдәп-әхлак дәресләрендә бик теләп һәм яратып катнашалар. Шулай итеп, эшебез дәвам итә. Халкыбызны күркәм әхлаклы, тәрбияле, зыялы итүдә Ислам мәгарифе бүген дә гаять зур роль башкара. Дини белем һәм рухи тәрбия алган кеше генә матур һәм тәртипле яши. Шул белем һәм тәрбиягә ия булучылар бу дөньяда гына түгел, ахирәт тормышында да мәңгелек бәхеткә ирешә ала. Мәдрәсәләр һәм мәчет каршындагы курслар эшчәнлегеннән башка бу максатка берничек тә ирешеп булмый. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Әссәламү галәйкүм.